туғаны Нәбиев Юсуф Нәбиұлы 1915 жылының 5 июлінде Балташ ауылында туа. 1941 жылында хәрби хезмәткә алына. Ол 1248 жылында Александр Невский һәм Михаил Кутузов орденнары белән бүләкләнә. Танкларга каршы данлыклы Запорожье артиллерия полкында хезмәт итә. Беренче сугыш шынлыгында Мәскәү янында ала, Сталинградны саклауда, Днепрны кичүдә, Запорожьены азат итүдә катнаша. 1943 елның 30 сентябрендә ул аның сул аягына мина тиеп, ул бик каты итте. Аның мина ярчыга тиеп, ул авыр яралана. 1944 елның азында гына сыңар аягын инвалид булып туган ягына кайта. Ул Запорожье шәһәрендәге 59-нчы мәктәбенең укучыларын чакыру буенча барды. Мин үзем бабай белән горурланам һәм телим безнең дөньяда бүтән сугыш булмасын өчен.